Алар бүген жеңәргә дип килделәр. Инде кайсы командага җиңү бәхете елмаер икән? Әлеге сорауга җавапны без тапшыру ахырында белербез әлегә. Хәерле көн, исәнмесез? Без башлыйбыз. Тамчы шоу интеллектуаль күңеләш тапшыруның бүгенге катнашчыларын сезгә тәкъдим итәм, хөрмәтле дуслар. Каршылабыз Чистай районының Мөслим мәктәбе кызлары. Һәм шулай Буаның Ширки Килдураз мәктәбе укучылары. Кызлар, кәефләр ничек? Evet. Сезнеке? Уенны башларга әзерме? Уенны башлар өчен безгә сезнең белән якынрак танышырга кирәк. Шуңа да күрә сезне үзегезгә тапшырам. Мөслим мәктәбе кызлары. Benim ismim Dile. Benim ismim Екатерина. Benim ismim Olga. Сезнең командагыз? Kızlar Yıldızlar. Ольга, Екатерина һәм Дилә, кызлар Йылдызлар командасы. Ни өчен үзегезгә шундый исем сайлап алдыгыз? Çünkü biz mektebimizin küçükne yıldızçıkları. Şunun için komandanın ismini de şuraya sayılarga bulduk. Siz мәктәптән йылдызчыклары. Сез үзегез шулай үзегезгә исем куштыгызмы? Әллә сезне мәктәптә барысы да шулай танып беләме? Barsı da. Ни өчен сез йылдызлар? Çünkü yıldızlar kebek yanabız. Bizning yaktılık var. Бәлки ниндидер җиңүләрегез бардыр, ниндидер шөгыльләрегез бардыр. Шулар турында сөйләп китсәгез. Biz indi kübrek sınıftaşlarımız bilen bir aranda konkurslarga evlerge varabız. Bizning her çakta da җиңү koytarız. Бүген дә җиңү алып кайтырга исәпме? Җиңү өчен нәрсә кирәк? Білу. Тырышлык. Тырышлык кирәк дисең, Ольга, тагы нәрсә кирәк? Шулай бөлү дә кирәк инде. Тырышлык һәм белем. Менә ул уңыш формуласы, шулаймы? Ярар. Истә калдырдык, Ольга, Екатерина һәм Дилә, килгәнегез өчен сезгә зур рәхмәт, алкышлар үзегезгә һәм бүгенге уенда уңышлар. Сезнең белән дә танышабыз, Ширки Килдураз мәктәбе кызлары. Рәхим итегез. Минем исемем Рамина. Benim ismim Камилия. Минем исемем Зилия. Безнең команданың исеме Килдураз кызлары. Бу шакта инде мен команданың исеме турында сорап тормамын. Зилә, Камилия һәм Рамина Килдураз кызлары командасы. Алкышлар үзегезгә иң элек. Бүгенге уеннан нәрсә көтәсез? Җиңү. Җиңү өчен нәрсә кирәк? Белергә. Димәк, күп белергә, Тырышырга. тырышырга һәм әйдә, Камилия, синнән дә Белем. белем булды, әйдә, Зилә әйтте, тагы нәрсә кирәк? Уйларга. Димәк, ярар, яхшы уйларга бергәләшеп, шулаймы? Уңыш формуласы сездән. Кыска гына әйткәндә, белем, тырышлык һәм күп уйлау. Әлеге формуланы үзегездә кулланыгыз һәм бүген дә сезгә уңыш елмаер дигән өметтә сезне тагын бер кат каршы алабыз. Хөрмәтле дуслар, сезне экспертыбыз белән таныштырам. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының бүлек мөдире, филология фәннәре кандидаты Ләйсән Атлас кызы Гайфуллина. Уенны башлыйбыз, үзегезне сынатмагыз, уңышлар сезгә. Тапшырыбызның беренче турын башлап җибәрәбез һәм әлеге өлештә без командаларга 12 сорау тәкъдим итәбез. Сорауларның барысы да төрле темаларга караган булачак һәм шакмаклары артында яшеренәчәк. Аңлашламы? Шакмакларның барысы да экранда булачак һәм берничә мизгелгә без сезгә барлык темаларны да ачып күрсәтербез. Сезнең төп бурычыгыз әлеге өлештә темаларны истә калдырырга, чөнки соңыннан үзегезгә файдалы, үзегезгә сез белгән теманы үзегез сайлап алырга тиеш булачаксыз. Аңлашламы? Һәрбер дөрес җавап бу очракта 1 балл белән бәйләнә. Димәк, барлыгы сезнең 6 балл туплау мөмкинлегегез бар. Әлеге мөмкинлекне кулданыш кындырмас өчен карыйбыз экранга һәм темалар белән танышабыз. Темалар экранда: геометрия, спорт, Абдулла Али иҗаты, юл билгеләре, һөнәрләр, математика, зоология, әдәбият, Россия, татар теле, ботаника һәм география. Әнә шундый темалар бүген сезнең өчен ошымы темалар? Димәк, сездән дөрес җаваплар көтәм. Әйдә хәзер сезнең барыгызга да бер сорау, кайсы команда башлый?
Демәк, кызлар йолдызлар командасы сез башлап җибәрәсез. Без 4-нче санатсыздагы теманы сайлыйбыз. Нишен? Безгә якынрак без аны. Демәк, сезгә ул якынрак, саны беләсез, кайсы тема яшеренгән юл билгеләре белән, демәк, сез таныш. Булардан кайсысы өстенлек бирүче юл билгесе? Бу билге нәрсәне аңлата? 4-нче сан астында өстенлек бирүче юл билгесе сурәтләнгән. Нәрсәне аңлата? Каршы хәрәкәтенең өстенлеген аңлата. Аңлашылды. Менә сез кайдыр барганда юл билгеләренә игътибар итәсезме? Ул тема якын дисез. Ни өчен якын дип соравым? Чөнки без ярактан килдек һәм юл безнең гомеребездә. Демәк, сез еш кайдыр йөрисез, сәяхәт итәсез, шулаймы? Кайларга йөрисез? Күптән түгел без Арчагада барып кайттык. Анда юл узын булгач, юл билгеләре күп. Демәк, сез менә шулай телефонда, гаджетта утырганчы, тәрәзәдән юл билгеләрен карап, аларны өйрәнеп йөрисез. Афәрин. Әлеге белем сезгә бер бал китерер микән? Карыйбыз экранга. Каршы як хәрәкәтнең өстенлеге экранда 4-нче сан белән бирелгән. Инде әлеге юл билгесе һәм ул өстенлек бирүче юл билгесе. Афәрин. 10-нчы шахмат. 10-нчы шахмат сезнеке. Карыйбыз экранга, кайсы тема яшеренгән? Татар теле. Хәзер тикшерәбез. Карыйбыз экранга һәм чыннан да татар теле. Кайсы алмашлык, күрсәтү алмашлыгы? 4-нче. Һәммә алар бу. Мин укып бетергәнче үк җавап бар иде. Кайсысын сайлыйсыз? 4-нче. Демәк, бу. Карыйбыз экранга. Дөрес җавап бар һәм 1 балл сезнеке. Чыннан да татар телен шулай яхшы беләсезме? Әйтәм, мин укып бетергәнче үк җавап бар иде. Бишлегә укучылар, бишлегә, 4легә укучылар дип әйтик инде берләштереп, алар белем ала, шулай бит. Белемле була. Менә сез мәсәлән, әлеге белемегезне шушы мәйданга алып килдегез. Шулаймы? Әйе. Дулкынланасызмы, кызлар? Юк. Рамина, син дулкынланасың, шулаймы? Миннән сиңа файдалы киңәш. Бу тапшыруны уен буларак кабул итәргә. Чөнки ул чыннан да уен, контроль эштә түгел, ниндер мөстәкыйль эш түгел. Бу пары тик уен, гади уен һәм әйдәгез бергә елмаеп алыйк. Әлеге елмаю безнең барыбызда кайфны күтәрер, Афәрин. Һәм күчәбез көндәшләргә. Без 1-нче санны сайлыйбыз. 1-нче сан сезнең өчен. Карыйбыз экранга һәм бүген бирдә яшергән тема геометрия. Кысынкы почмаклы эш почмакның ничә почмагы кысынкы була? 1 почмагы, 2 почмагы, барлык почмаклары. 3-нче санатсыздагы бары почмаклары. Демәк, кысынкы почмаклы эш почмакның барлык почмаклары да кысынкы. Карыйбыз экранга. Дөрес җавапны алдык, 1 балл сезгә һәм күчәбез көндәшләргә. Ял итеп алырга мөмкинлек булды сезгә. 8-нче шахматны. 8-нче шахмат сезнеке. Карыйбыз экранга һәм теманы беләбез. Бирдә яшеренгән тема әдәбият. Кайсы әсәрне Шәриф Камал язган? Шәфигулла агай, яшь йөрәкләр, таң атканда, Агыйдел. 5-нче. Демәк, таң атканда. Әйе. Карыйбыз экранга. Дөрес җавапны үзегездән алдыга, демәк, 1 балл сезнеке. Менә күрәсез бит. Бер дә дулкынланырга сәбәп юк. Җавапларны беләсез, белемегез бар. Без менә шундый матур күңелле уенда, инде иң мөһиме сездә каникуллар. Менә шушы белем дә сезне синдерергә тиеш бу очракта. Кызлар, каникуллар синдерәме? Синдерә. Көтеп алынган чакмы? Әйе. Мәктәпне сагынасызмы? Юк. Әмма сыйныфташларыгызны, дусларыгызны, укытучыларыгызны җайсыз сорау бирдем ахырсы. Сагынасызмы? Укытучы үземә яши. Демәк, сиңа бигрәк тә каникулда да, уку вакытында да, әни шулаймы? Әйе, икесе. Ярар, аңлашылды. Кызлар, әмма сез? Сезнеке дә шулаймы? Юк. Юкмы? Сезгә сагынырга туры килә. Моңсуланып утырырга кайты. Диләгә кунакка киләсез, шулаймы? Шакырса киләбез. Дилә, чакырасыңмы кунакка Ольга белән Екатеринаны? Әлбәттә. Чакыруны алдык. Менә шулай барысы да язылып бара камераларга, шунысын да исәп торырга кирәк. Димәк, юк, әйтмәдем, булмады дигән сүзләр ишарга мөмкин түгел. Әйдәгез сайлыйбыз теманы. Без 9-нчы санны сайладык. Карыйбыз экранга.
9-нчы шақмақ сіздің үшін Россия темасы. Россияның қойсы шәһәрі Кама елғасы бойында орнашқан. Владимир, Кострома, Сарапул, Түбән Новгород. Екінші сан астындағы Кострома Кама елғасы бойында орнашқан. Кострома деген жауапны қабыл етеміз. Қарайбыз экранға. Қызғаныш, бұл шырақта сізден дұрыс жауап олып болмады. Әлігі сұрамның дұрыс жауабы Сарапул. Экранда шула картада сүрәтленген. Сізге тағын бір қуат қарап, есте қолдырыр үшін. Біршілмейбіз. Алға таба сұраулар көп болашақ, жауаплар тағында көбірек болыр деп үмітләнәбіз. Біз девам етәбіз күндәшләр білән. 6-нчы шақмақны сайылыбыз. 6-нчы шақмақ сіздің үшін қайсы тема яшірінген екен беріде? Математика. Фәннәр пашасы математик турында сөз алып барабыз. Бір тоннада неше центнер бар? 1, 10, 100, әйсә 1000. 1 тоннада 10 центнер. Қарайбыз һәм тексерәбіз. Жауап дұрыс, шынында 1 тоннада 10 центнер бар. Сіздің каникуллар ничек үтә? Әйбәт, сыйынып та китте хәтта Камилә каникул сүзен ишеткәч, көтеп аласызмы каникул? Әйе. Ни өчен? Ял итәргә. Орасызмы? Ордырамы уку? Әйе. Ничә тәләр ордыры? Бәлки укытучыларыгызга мөрәҗәгать итәрсез. Безгә шуның хәтле күп иеше бирмәгез инде дип юкмы? Юк. Юкмы, иеше дә кирәк, шунда. Бик файдалы. Иге кайтып, булган темаларны искә төшереп, кабатлап, ниндер биремнәр эшләп, шулай истәдә кала. Кабул итәк сезнең җавапны, җавап дөрес, бер бал сезнеке һәм хаклы рәвештә күчәбез көндәшләргә. Biz 7-нче санны сайладык. 7-нче? Карыйбыз экранга. 7-нче сан астында бүген зоология темасы яшеренгән инде һәм сезнең өчен фото сорау. Кайсы җан иясе тундрада яши? Төньяк буланы, жираф, фил яисә арыслан. Тундрада төньяк буланы яши. Төньяк буланы яши дип уйлыйсыз сез. Карыйбыз экранга. Һәм дөрес җавапны беләбез. Дөрес җавап аерым төз белән билгеләнгән, димәк 1 бал сезнеке. Кызлар, чираттагы сорау сезгә. 2-нче шахматны. 2-нче шахмат сезнеке. Карыйбыз. Бүген бирдә яшеренгән тема, ялгышмасам, спорт. Нәкъ шулай. Татарстанның су полосы командасы ничек атала? Рубин, Зенит, Синтез, Динамо Казан. Синтез. Аларның уеннарын карап барасызмы? Мен кайсы спорт түрен айрыша яратасыз? Бәлки ниндер команда өчен җан атасыздыр. Рубин. Рубин өчен җан атасыз. Ул шуннан да мохтаҗ. Инде гомумән шөгыльләргә килгәндә, менә уку ардыра дисез. Укудан арып, талгач, ни эшләтәсез? Ял итәбез. Ял итәсез. Каникулны ял итәр өчен көтәсез, уку беткән ял итү өчен көтәсез. Менә ял иткәндә нәрсәдер эшлисездер бит сез. Бәлки китап укыйсыздыр, яисә музыка тыңлыйсыздыр, ниндер уен коралында уйныйсыз, бәлки ниндер түгәрәкләргә йөрисез, юкмы? Музыка тыңлыйбыз. Музыка тыңлыйсыз. Нинди төр музыканы яратасыз? Классика. Классик музыка. Син яраткан композиторың, Камиля? Айыру кыйын шулаймы? Әйе. Барысы да сиңа ошый. Яра, шулай дип кабул итәбез сезнең җавапны, карыйбыз экранга, тикшерәбез. Җавап дөрес һәм 1 бал сезнеке. Кызлар, Biz 3-нче сан астындагыны сайбыз. 3-нче сан астындагы шахмат бүген Ихтибар Абдулла Алиш иҗаты. Абдулла Алишның утлы йомырка әкиятендәге әбинең тавыгы нинди төстә? Сыры, кызыл, кара, ак. 4-нче сан астындагы ак төстә. 4-нче сан, ихтибар экранга. Ак төстә. Афәрин, 1 бал сезнеке. Кызлар, эшне дәвам итәбез сезнең белән. 12-нче шахмат. 12-нче шахматны ачабыз һәм география. Кайсы ил Африка материгында урнашкан? Япония, Кения, Чили, Норвегия. Кения. Кения дип уйлыйсыз. Сез кызлар, сез кабул итәсезме әлеге җавапны? Мин кабул итимме? Сез шулай дигәч кабул итәбез, карыйбыз экранга, тикшерәбез. Җавап бар, ул дөрес, 1 бал сезнеке, хаклы рәвештә күчәбез көндәшләргә. Кайсы сораулар, кайсы шахматлар ачылмый калды? 5 һәм 11. 5-нче шахмат. 5-нче шахмат ачабыз.
Әйтәләр. Кайсы һөнәр авыл хуҗалыгы өлкәсе белән бәйле? Зоотехник, штурман, миколог, ихтиолог. Зоотехник һөнәре авыл хуҗалыгы өлкәсе белән бәйле. Карыйбыз экранга, тикшерәбез. Дөрес җавапны алдык үзегездән, димәк, җиңүчеләргә мөмкин сезнең өчен беренче тур шуның белән тәмам инде көндәшләргә. Тагын бер сорау калып бара һәм ул экранда. Игътибар, фото сорау. Ботаника. Кайсы яшелчә әвернә чәчәкләр гаиләлегенә керә? Кәбестә, кабак, кыяр яисә бәрәңге? Кәбестә. Кәбестә. Кабул итәбез, карыйбыз экранга, тикшерәбез җавапны. Җавап дөрес һәм 1 балл. Сезнеке яшелчәләр үстерәсезме? Җәй көне. Әйе. Димәк, менә хәзер әлеге уенга килеп, сезне мөһим эштән алдык, шулаймы? Бакчагызны караган булыр идегез. Әйе. Уеннан соң кайтып ял итәсезме? Әйе. Яра. Әйбәт кенә уйларга инде соңыннан ял итәргә дә мөмкин. Хөрмәтле дуслар, беренче тур шуның белән тәмам. Нәтиҗәләрне дә сезгә яңгыратам. Беренче турдан соң исәп 6-га 5 һәм Килдирас кызлары командасы әлегә алда. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, эфирда тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруы һәм аның икенче туры. Әлеге өлештә без командаларга видео сораулар тәкъдим итәбез. Аларның авторлары танылган шәхесләр, блогерлар, сәләтле яшьтәшләребез һәм милләттәшләребез. Шуны әйтергә кирәк. Әлеге өлештә барлык сораулар 2 балл белән бәйләнә һәм логикага нигезләнгән булачак. Шуны да исәпкә тотып җавап бирергә кирәк булачак. Бу өлештә компьютер сорауны үзе сайлап алачак һәм беренче сорау сезнеке булачак. Әлегә икенче тур сорауларының авторлары. Бүгенге уенга сорауларны шагыйрь Рифат Сәлах һәм алып баручы Марсель Әхмәдуллин әзерләде. Карыйбыз экранга, компьютер сорауны үзе сайлап алачак. Тамчы шоу катнашчыларына миннән сәлам. Бүгенге сорау булайрак. Күлдә, ишетәсезме вакалар сары? Күлдә нинди таш юк? Күлдә нинди таш юк? Кара таш юк. Кара таш юк. Кабул итик сезнең җавапны, карыйбыз экранга. Җавап әлбәттә. Күлдә коры таш юк. Кара таш юк күлдә, җавап дөрес һәм 2 балл сезнең командагыз файдасына китә. Көндәшләргә күчәбез, сезнең өчен чираттагы видео сорау, игътибар экранга. Исәнмесез, кадерле дуслар, барыгызга да күп итеп сәлам. Зоопаркта яшәүче сары һәм яшел тутыйларның саны 1 үк. Яшел тутыйлар саны кызыл тутыйлар санына тигез. Әгәр кызыл тутыйларның саны 3 булса, зоопаркта күпме тутый кош бар? Зоопаркта яшәүче сары һәм яшел тутыйларның саны 1 үк. Димәк, яшел һәм сары тутыйларның саны 1 үк. Яшел тутыйлар саны кызыл тутыйлар санына тигез. Әгәр кызыл тутыйларның саны 3 булса, зоопаркта күпме тутый бар? Зоопаркта 9 туты бар. 9. Әйе. Кабул итәбез. Икеләнеп китте дилә ярар, карыйбыз һәм тикшерәбез. Игътибар җавап. Зоопаркта барлыгы 9 тутый кош бар. Җавап дөрес, 2 балл сезнеке. Афәрин, икенче тур шуның белән тәмам, хөрмәтле дуслар. 8-га 7 исәбе белән без күчәбез 3-нче турга. Тапшырыбызның 3-нче турын башлыйбыз һәм әлеге өлештә без командаларга 6 рәсем әзерләп куйдык. Ни өчен дип сорасагыз, җавабы да бик җиңел, сезнең хәтер сәләтегезне тикшерер өчен. 1 балл белән бәйләнә дөрес җавап бу очракта һәм хөрмәтле командалар, миннән сезгә киңәш. Барлык рәсемнәрне игътибар белән карап чыгарга. Анда сурәтләнгән предметларны, формаларны, төсләрне, саннарны, кечкенә детальләрне барысын да исәпкә кертергә кирәк, чөнки соңыннан нәкъ шушы рәсемнәргә нигезләнгән сорау яңгыраячак һәм әйткәнемчә, дөрес җавап 1 балл китерәчәк командагыз файдасына. Сездән башлап җибәрәбез, кызлар-йолдызлар командасы, карыйбыз экранга.
Рәсемнәрдә барлыгы ничә мендәр санадыгыз? Рәсемнәрдә барлыгы 4 мендәр. 4 мендәр дип уйлыйсыз сез. Дилә менә хәзер Ольга һәм Екатеринага карап, инде сорау бирде. Нәрсә сорады? Без бүлешкән идек рәсемнәрне һәм шулай итеп, мәсәлән, 6нчы фотосурәттәгенә мендәрләр бар иде. Аха. Һәм без сорадым аларның рәсемнәрендә юк идеме? Димәк, син аларның рәсемнәрен бөтенләй карамадың. 4 рәсем дәвамында син дә булай басып тордың. Ярар. Карыйбыз экранга һәм саныйбыз. 1-нче, 2-нче, 3-нче һәм 4-нче рәсемнәрдә мендәрләр юк иде. Ольга һәм Екатерина, сезгә менә шулай туры килде. Бәхет сезгә елмайды инде. Диләгә санарга туры килде. Мендәрләрнең 4-се дә, 6-нчы рәсемдә. Фәрид, җавап дөрес, 1 балл сезнеке. Сезнең өчен Килдерас кызлары командасы чираттагы бирем. Карыйбыз. Ихтибар сорау. Рәсемнәрдә барлыгы ничә куян санадыгыз? 5. 5. Зилә һәм Рамина, сез ничә уйлыйсыз? 5. Сез дә 5 дип уйлыйсызмы? Карыйбыз экранга. Эздибез куяннарны. 3-нче һәм 6-нчы рәсемнәрдә куяннар бар һәм аларның саны чыннан да 5, димәк 1 балл сезнеке әлеге тур нәтиҗәләрендә. Тапшырыбызның хәлиткеч туралыгынан исәп 9-га 8. Әлеге Килдерас кызлары командасы алда һәм без күчәбез 4-нче турга. Тамчы шоу интеллектуаль күңеләч тапшыруның хәлиткеч 4-нче турын башлап җибәрәбез. Әлеге тур нәтиҗәләре буенча без җиңүче исемен ачыкларга тиеш булачакбыз һәм моның өчен безгә нибары 2 минут вакыт кирәк. Чөнки һәр як командага 1 минут вакыт биреләчәк. Әлеге вакыт эчендә, хөрмәтле командалар, сезгә үз-үзегезгә, командашларыгызга сүзләр аңлатырга кирәк булачак. Никадәр сүзне аңлатасыз, шуның кадәр бал туплыйсыз үзегезнең командагыз файдасына. Бу очракта сез тел байлыгызны кулланырга мөмкинсез, мимика, жестларны кулланырга мөмкинсез. Әмма шартлары бар. Тамырдаш сүзләрне әйтергә ярамый һәм шулай ук туры тәрҗемәсен дә әйтмибез. Сөйләштекме? Бу юлы сездән башлап җибәрәбез. Рәхим итегез. Килдерас кызлары командасы кайсыгыз аңлатачак? Камила, демәк, син үз урыныңда каласың. Зилә һәм Рамина, сезне чакырабыз бирегә. Безнең студиябыз түренә. Рәхим итегез. Шул җирдә кешеләр яшиләр. Анда авыл. Кабул иттек. Зур техника, зур техника. Трактор. Кабул иттек. Үсемлекләр белән эшләүче. Кабул иттек. Сыерлар караучы. Көтүче. Юк. Сыер караучы. Юк. Анда төрле хайваннар бар. Ферма. Кабул иттек. Соңгы сүз, вакыт тәмам, аңлатырга мөмкинсең? Шул хайванны кеше йөртә. Ат. Кабул иттек. Дәвам итәбез көндәшләр белән. Сезнең өчен аналогик бирем. Аналогик бирем. 1 минут вакыт, төрле сүзләр, сезгә аларны аңлатырга кирәк булачак. Кайсыгыз аңлата? Мин.
Дилә, сен каласың үз урыныңда, Ольга. Һәм Екатерина, рәхим итегез. Сәхнә без түренә дияр идем, студия без түренә. Җыеп алабыз да, һәм мәсәлән печән, алар бөтенесе бергә. Ләкин менә без бәкай җиңәбез, һәм безнең нәрсә була? Жеңу. Алга. Алга. Кыр. Басу. Кабул иттек. Ул мәсәлән печәнне ура чөнтәлә. Әйе, шулай. Уралар. Ура, нәрсә ура? Урак. Нәрсә ура? Зур техника. Кабул иттек. Алга. Алга. Без чәчәбез дә һәм нәрсә үсә? Мәсәлән, бакчада. Үсемлек. Башкача. Башка дисәк. Алга. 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 Ипи. Башкача. Аны пешерәләр иде. Башкача. Ан. Юк, ипи такы башкача. Соңгы сүз. Кытай. Арпа. Igen. Ипи. Тагын. Икмәк. Кабул иттек. Буенга әзерләнеп куелган сораулар һәм биремнәр гомумән тәмам. Бары бер генә сорау калып бара. Бу очракта кайсы команда җиңү алып кайтыр икән? Җавапны белер өчен сүзне экспертыбызга тапшырабыз. Кадерле укучыларыбыз, акыллы кеше үзен мактамас диләр. Ә бүгенге уенда сезне бик тә мактарлык һәм сез мактауларга бик тә лаек, чөнки һәрберегез үзегезчә тырышасыз, үзегезчә матур җаваплар, дөрес җаваплар эзлисез, ә иң мөһиме сез булдырасыз. Уен нәтиҗәләренә килгәндә, 4нче турда Чистай районы кызлары безнең 3 балл, Буа районы кызлары 5 балл туплады. Ә гомуми нәтиҗә Буа районында 14 балл, ә Чистай районында 11 балл булды. Хөрмәтле укучыларыбыз, бер кайчан да үзегезне сынатмагыз, алга барыгыз. Әгәр дә белемегез күп булса, бер кайда да югалмассыз. Рәхмәт сезгә. Бүгенге уенның нәтиҗәләре безнең барыбызга да мәгълүм һәм бергәләшеп Килдерас кызлары командасы сезне котлыйбыз. Бүген сез җиңүчеләр, бүген сез беренче урында. Димәк, сезнең уңыш формуласы эшли. Әйдәгез тагын бер кат санап китик әле, нәрсә кирәк иде? Тырышлык. Белем. Белем зирәнеке иде. Күп уйлау. Димәк, күп уйладыгыз, белемле булдыгыз һәм тырыштыгыз. Шуңа да күрә бүген сез җиңүчеләр тагын бер кат сезгә алкышлар. Кызлар-йолдызлар командасы. Бүген сез көмеш медальле 2нче урында. Һәм шулай ук сез йолдызлар булып каласыз. Афәрин. Алдагы уеннарда без сезне көтәбез. Әлеге студияда реванш алыр өчен киләсезме? Әлбәттә. Сөйләштекме? Әйе. Димәк, әле сезнең белән кабат очрашырбыз. Һәр вакыттагыча бездән сезгә истәлекле бүләкләр аларны безгә тапшырубызның фәнни консультанты Әнвәр Рәхмәтулла Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галиәскәр Камал исемендәге Татар академия театры һәм Шлах Абдулкарим исемендәге Казан Татар тамашачы театрда сезне чакыру билетлары белән бүләкли. Театрларга да рәхмәтләребез шиксез. Хөрмәтле дуслар, бүгенге Тамчы шоу интеллектуаль күңелле тапшыру үз эшен тәмамлый һәм сезнең белән киләсе очрашларга кадәр дип сау булашып тора. Исән-имин булыгыз, сау булыгыз.